Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген һезнең игътибарыгызга ТАЖ вирусынан айрымлану вакытында Башкортстан дәүләт концерт залының мәдәни эшләре хакында концерт залы директоры Вилдан Хәлдәр улы Яруллиндан һорап китергә булдык. Вилдан Хәлдәрович, бүгенге көндәге пандемия вакытында Башкортстан дәүләт концерт залы ниндәй эшләр башкара, шул хакта һөйләп үтһәгез инде. Башкортстан дәүләт концерт залы илдә бындай авыр хәл барган вакытта тик ултырмай. Төрле мәдәни проекттар, мастер-класстар, концерттар онлайн форматта үткәреп торабыз. Мәдәни ике яңалыктарыбыз да бар. Ул Башкортстан дәүләт концерт залында үткәрелгән саралар хакында кыска репортаж төшерелә. 9 майга арналган зур онлайн концерт оештырдык. Әле балаларны яклау көненә, Рәсәй Конституциясе көненә арналган онлайн концерттар әзерләйбез. Бөтәле бездә әүзем эшләй. Иң сагу проекттарның береһе турында әйтеп үтер инем. Безнең концерт залы коллективтары менән бер рәттә танылган коллективтар менән шулай ук танылган безнең йырсы катнашлыгында ул Аскар Абдразаков, Игорь Матвиенконың «Жить» дигән йырын ветерандарга арнап багышланык. Шулай ук был танылган йырның 2 куплетын башкорт теленә тәрҗемә иттек. Безнең иҗади тормыш менән рәсми сайтта һәм социаль селтәрдәр аша танышырга мөмкин. Башкортстан дәүләт концерт залы атна һайын төрле концертларның онлайн трансляциясын алып бара. Күп ханлы материалдар арасында 2019 елда узгарылган Дуслык иле бидәктәре дип исемләнгән балалар башкаруындагы халык биюләре Асык Республика фестиваль конкурсының гала концерты ла бар. Бұл сарала республиканың төрле төбәктәреннән 30дан ашу бию коллективтары катнашырга теләк белдерде. Бұл хакта ла без Башкортстан дәүләт концерт залы директорынан һорап китергә булдык. Дуслык иле бидәктәре Башкортстан дәүләт концерт залында беренчегә узгарылды бит инде. Һезнең уйлаугызча бу фестиваль ничек үтте? Һез ниндәй баһа бирерсегез һәм киләчәктә бу проектты тагы ла үткәрәсәксезме? Әлбәттә, бұл проект безнең инде ел һайын үткәрелсәк дип без шундай планда торабыз. Минем уйлавымча, барыгы яхшы үтте. Һәр коллективка кыйммәтле бүләкләр бирелде. Беренче, икенче, өченче урыннарга аксалата сертификат тапшырылды. Гран-прига 100,000 сертификат булды. Бұл минем уйлавымча бик шәп коллективтарга охшагандыр дигән ышаныстамын. Алла бирһә, былтыргы тәҗрибәне туплап, быел тагы ла яхшырак итеп, сифатлырак итеп үткәрәсәкбез. Быел тагы күбрәк катнашучылар булыр дигән ышаныстамын. Рәхмәт, уңышларыгызга. Рәхмәт. Гран-прины Туймазы районынан Сәфәр бию ансамбле яуланы. Беренче урын Хайбула районының Хайбула балалар бию ансамблена, икенче урын Гафури районынан Быдыбыт, өченче урын Өфөнән Подснежник бию ансамбльләренә бирелде. Төп призды иһә, ягъни 100,000 сум Туймазы районынан Сәфәр бию ансамбле иңде. Әйдәгез коллектив җитәкчеләреннән Дамир Халит улы һәм Әлфия Мөнир кызы Ибрагимовтарды тыңлап үтәйек. Дуслык гөләмәһе фестивалендә катнашырга һәм ошо иҗади атмосферага инергә мөмкинлек биргәнегез өчен зур рәхмәт. Безнең коллектив сит өлкәләргә еш сыга. Шуңа ла сагыштырылы тәҗрибәбез бар. Беренче этаптан заявкалар кабул итә башландан ук оештыру кимәле күренде. Безнең биюләрдә билдәле хореографтар, балетмейстерлар баһалау бигрәк тә мәртәбәле. Шулай ук айрым рәхмәтемне кураторларга әйткем килә. Фестиваль көндә катнашучылар бер артлы сәхнәлә сыгыш яһады. Бер ниндәй дә каршылыктар булманы, тик сыгыш яһау турында гына уйлап, оештыру мәшәкатьләрен күрмәдек тә. Бундай кимәл менән бөтә фестивальләрдә мактана алмайм. Оештыру кимәле бик югары, команда шәп, афарин. Бөтәгезгә лә тик уңышлар гына теләйбез. Һәм катнашучылар география артын. Киләһе елларга
Ингән аксаларды без костюмнарның кайһы бер өлешләрен тегергә һәм яңа биюгә фонограмма яздырырга тоттык. Кызганыска каршы, илдәге хәлләр аркасында әлегә премьера булмады. Шулай да балалар дәрескә йөри башлап, репетициялар башланга, без тамашачыларыбызга өр-яңа башкорт биюен мотлак тәкъдим итәсәк. Икенче тапкыр фестивальдә ла без катнашырга уйлайбыз. Шундай югары кимәлле фестиваль оештырганыбыз өчен сезгә тагы ла бер тапкыр зур рәхмәт әйтәбез. Уңыштар! Шуның менән безнең актуаль репортажыбыз тамам. Киләһе күрешкәндәргә тиклем безнең менән калыгыз.